Хайырлы көннәр. Исемем Рашид Зарипов. Мин Казан төскәрәк мендәремме? Үзем мин 2012 елда Казан дәүләт университетының юридик факультетін тәмамладым. Әлегә үзебезнең юридик практикабызны алып барабыз. Марат абый күп темаларны açtı, söyledi. Min özümün yağımdan indi biraz praktik meselelerin anlatırga tırışırıp kararmın. Sorular bulsa birge Marta bilen cevap kaydarga tırışırız şulay. Elbette Мәгариф kanununa kiritilgen özgärişler alar bir yaktan şınlap da tatar tilin kimetu yönelişke koyulgan. Гафу итегез, әйтәм бит, нинди авырлык үзем татар гаиләсенә туып та татарча сөйләшүемә карамастан югары уку белемен русча алдык. Шуңа күрә профессиональ яктан юридик ягын сөйләгәндә татар теленә күчү чынлап та бик авыр килә. Чөнки терминнар, профессиональ терминнарны безнең менә узган прокурорыбыз Камил абый Амиров ул хәтерлим сүзлек бастырган иде. Безнең хәтта 3-4 курста татар телендә юриспруденция татар теле дигән спецкурс кертелгән иде. Тик хәзер ул укытылмый. Мин үзем шул спецкурска шул ярты ел дәвамында гына йөреп өлгердем. Ул шулай факультатив рәвештә генә кертелгән иде. Һәм бераз шул татар телен югары белем алуына шундый якты бер үзгәреш булып торган иде. Тик хәзер анысы да бетте кызганычка. Әйтүемчә, шул яңа үзгәрешләр, мәгариф канунына, законына кертелгән яңа үзгәрешләр, ул Марат абый дөрес әйтүенчә, ирекле тел сайлау принцибын кертте. Әйе, чынлап та ул принцип күбесенчә татар телен башка милли телләрне киметүгә алып бара. Тик ул шулай безгә бит иреклек бирә. Ничек дип аңлатам? Элек укыту программасын муниципалитетлар билгеле иде. Хәзер инде ата-аналар үзләре гаризалар язып, ул инде уку елы башлауын алдында, май айларында гадәттә төзелә, кабул ителә. Әйткәнчә, ата-аналар үзләре гаризалар язып, укыту телен билгелиләр. Муниципалитет түгел, без ата-аналар үз балаларыбызга. Һәм Марат абый дөрес әйтте, мәктәп гадәттә мөдир үзе киреләнсә инде, ул төрле чаралар кулланып, ата-аналарны кире уйларга тырышыр. Моның өчен укытучылар юк дип, китаплар, мультимедиа, белмим, вакыт дип шундый шундый сәбәпләр табып, сезне бераз кире уйларга тырыша алалар. Тик әйткәнемчә, федераль программада нинди саннар безнең куелган. Ул мәсәлән авыл якларында 8 кеше, районнарда 18, шәһәрләрендә 25 кеше җыелса, ата-аналар теләгән инде мәктәпкә, әйтәм, ул теге специализированный гимназиялар булырга тиеш түгел. Ул мәсәлән сезнең районнарыгызда, мәсәлән, йортыгызга иң якын булган мәктәп, теләсә инде мәктәп, шул шәһәр булса 25 кеше, районнар булса инде райцентрлар дип 18 кеше, авыллар 8 кеше җыелса, татар теле укыту программаларын кертергә тиеш. Һәм ул программалар берәү генә түгел, ул һәр мәктәптә икешәр дә була ала. Шулай буларак, нинди әйтәм бит практик киңәшләрем һәрбер ата-ана, ул әлбәттә әйткәнемчә уку елы башланганчы, ул яз була бит инде, теге укытучылар каникулга киткәнче гариза язалар. 2 экземплярда
шундый баламны татар теле укыту условияларын оештырыгыз дип. Ул гариза әйткәнемчә 2 экземплярда языла, берсен мөдиргә тапшырыла, секретариатка куела отметка. Киләчәктә сез гариза биргәнегезне раслау алыр өчен һәм шулай гадәттә мәктәпләр ата-аналар оешмасын җыярга тиеш. Һәм шул уку программаларын билгеләр өчен берәр нинди авырлыклар чыгарыла башласа, менә Илсия ничек киңәш итте. Сез инде ата-аналар җыелышына гаризаларыгызны язасыз, я телефоннан шалтыратасыз, я имейлларына җибәрәсез. Менә монда электрон адреслары, телефоннар юк. Минемчә, шул электрон адресларга шул информацияларыгызны җиткерәсез. Инде соңыннан ата-аналар берләшмәсе Мәгариф министрлыгы белән бергә шул сорауларны шишәчәк, Алла бирсә. Чөнки әйткәнемчә, мәсәлән, сезнең 20 шәһәр дейик бит, 25 кеше җыелмады татар телендә дәресләрне башлап җибәрү өчен. Тик ул бит 25 кеше, ул бит федераль акча белән укытыла торган шундый бер планка. Тик безнең бит республикабызның үзебезнең бюджетыбызда бар. Әйтик, мәсәлән, 20 генә кеше җыелды. 20 ата-аналар балаларын татар телендә укытырга теләүчеләр. Шулай ук безнең министрлар, Мәгариф министрлыгы белән бергә, ата-аналар берләшмәсе белән бергә Татарстан бюджетыннан шул акчаларны финансированияны чыгару мөмкинчелеге табырга була дип уйлыйбыз. Рәшит, гафу итегез. Менә конкрет гамәлләр, нәрсә эшләргә? Мәсәлән, минем хукуклар бозыла икән. Балама татар теле укытылмый. Менә миңа конкрет нишләргә? Кемгә мөрәҗәгать итәргә? Сезгәме, татар ата-аналар оешмасына, министрлыккамы? Гаризаны ничек итеп тутырга? Менә шуның турында әйтеп китсәгез иде. Рәхмәт. Иң беренче сорау мөдир белән шешелә. Ул я балалар бакчасы мөдире, заведующий була бит инде, я мәктәп мөдире белән ул сорау шешелә. Киңәш сүз белән генә тәмамланмасын, ул гариза формасында калсын. Әйтәм, гариза 2 экземплярда төзелә. Гариза свободный формада, ирекле формада төзелә. Менә минем баламны, менә шундый уку елына, мәсәлән, 18-19 ел 18-19 ел дип я киләсе ел, мәсәлән, 19-20 ел уку елына мин балама татар телендә укуны мөмкинчелеген тудырыгыз дигән гариза була ала. Әгәр дә әйткәнемчә, ул алдан ясала. Мәсәлән, без киләсе елга теләсәк икән, ул яздан калмыйча ул гаризалар язылып, ул мөдир белән сөйләшүләр тәмамланырга тиеш. Чөнки бөтен программалар алар җәйгә кадәр инде төзелеп бетә. Соңыннан инде авырлыклар туса, әйткәнемчә, ата-аналар берләшмәсенә мөрәҗәгать аласыз, менә имейлларына бәлки җибәрә аласыз, я ВКонтакте ресурслары аша. Инде алар белән берләшеп, министрлыкка, Мәгариф министрлыгына язып, шишу чараларын эзләнәчәк. Инде анда да бер нинди нәтиҗәләр чыкмаса, мондай Маратов әйткәнчә, монда шунда урамнарга чыгып, митинглар оештыру бик эффектив булмас дип уйлыйм. Монда шунда судка бирергә кирәк инде. Менә инде өстәп әйтәсем килә, чагыштырып карый аласыз, бу уңайдан инде рус телле ата-аналар бу яктан бик актив эш алып баралар. Алар әз генә дә риза булмасалар, шундук чаң сугалар.
прокуратурага да мөрәҗәгать итәләр, тикшерүләр үткәрәләр, шулай бит. Алар бик актив бу якта. Шуңа күрә безгә дә пассив булмыйча актив булырга кирәк. Без күрәбез икән, безнең хукуклар бозыла. Димәк, без үзебез нәрсә эшли белмибез икән, менә мөрәҗәгать итәбез шушы адреслар буенча нишләргә, өйрәтсеннәр. Шуннан да безнең хукуклар бозыламы, юкмы дигән сорауны бирергә була. Бездә шушылай, бу дөресме, юкмы? Чөнки бездә ничектер белемнәр дә җитеп бетми, без пассивракта. Әйдәгез мөрәҗәгать итәсез, сез үзегез булдыра алмасагыз, менә шушы ата-аналары оешмасы да бу эшне башлап җибәрергә мөмкин. Рус телле ата-аналар, менә сез аларның эшчәнлеген шулай ВКонтакте сайтында күзәтә аласыз, аларның да үзләренең төркемнәре бар. Алар көндәлек бик нык эш алып баралар. Алар бик актив. Рәхмәт. Айсылу, менә залдан бер сорау килде. Әгәр дә мәсәлән татар теленә төркем җыелмаса, мәсәлән әйтәләр, я 8 кимендә я 9 бала булырга тиеш. Әгәр дә җыелмый икән нишләргә? Әйткәнемчә, әйтәм, федераль бюджетнан безгә чынлыкта шәһәр 25, район 18, авыл 8 кеше билгеләнгән. Лимит федераль яктан финансирование биреләчәк. Тик безнең Татарстаныбызның үз бюджетыбыз бар. Шуңа Татарстан мәгариф министрлыгы белән чынлап бу менә Марат абый хәзер шул сорауны Марат Вазович, истәмәләр бармы? Бу мәсьәлә дөрестән дә зур мәсьәлә. Чөнки бүгенге көндә мәктәпләр норматив финанслау принцибы белән эшлиләр. Мәсәлән, ул Татарстанның бюджеты бар дип сөйләсәләр дә, ул бюджет Мәскәү тарафыннан төшерелә. Ул нормалар нигезендә төшерелә. Ул нормаларда бер класста 25 бала булырга тиеш. Алар Татарстандагы балалар санын 25-кә бүләләр дә, шуның белән финанслай нормаларын бирәләр. Чөнки бюджет ул без бюджеттан акча алабыз дип сөйләгән кешеләр бар. Бюджетта бер тиен дә акча юк, бюджет ул план. Сез һәрберегез андый бюджет төзей аласыз. Без киләсе елга шуның кадәр акча эшлибез дә, аны шунда тотабыз дип язасыз. Дәүләт органнары бюджетта каралмаган әйберләрне тота алмыйлар шул гына. Ләкин әле бюджетта каралган дигән сүз, аның акчасы бар дигән сүз түгел. Инде безгә налог җыярга Татарстанга бирелә нигез, ул нигез шул нормалар нигезендә формалаша. Ул нормаларда 25 кеше салынган бер класста. Инде телләрне укыту өчен закон нигезендә класслар бүленергә мөмкиннәр. Бүгенге закон нигезендә хәзер туган телләр укыту буенча класслар 3-кә бүленергә тиеш. Чөнки татар теле бар, татар теленең бар 2 программасы, белүчеләр белмәүчеләргә, һәм шуның исәбенә хәзер закон нигезендә ата-аналар туган тел итеп рус телендә укый алалар. Шулай итеп бер класс 3-кә бүленә торган була. Ләкин монда нормативлар 8 кеше калды. 8 кеше күп классны 3-кә бүлеп укыту өчен. Моның өчен кирәк 5 кенә кеше. Бүгенге көндә бу актуаль мәсьәлә, бу дәүләт советында каралып, ул нормаларны үзгәртү бик җиңел алып барылмый. Мәсәлән, татар телен укыту буенча классларны 2 бүлеп, 1-гә бүлеп укыту һәм 8 кешелек норма ясау өчен 3 ел көрәш алып барырга туры килде. Көрәш тибинде ул теге митинглар белән түгел, инде комитетларда юристлар, финанслар белән монда министрлар, финанс министрлыгы катнаша, монда экономика министрлыгы катнаша, мәгариф министрлыгы, депутат комиссияләре катнаша. Бүгенге көндә ул норманы 5 кешегә төшерү, классларны бүлеп укыту буенча бик зур актуаль мәсьәлә. Чөнки татар теленнән, мәсәлән, татар телен камил белүчеләр саны, белеп укучылар саны 5-тән артмый класста бүгенге көндә шәһәр шартларында. Ул хәзер авылларда да шулай бара инде. Хәзер сез үзегез яшәгән авыллар дип күз алдына китермәгез. Хәзер авылларда да рус телендә укыйлар, һәм балалар рус телендә генә сөйләшәләр. Иллюзия белән йөрмәгез. Тагын бер сорау белән килеп биреште, Марат Вазович. Әгәр дә 8 кеше җыелмый икән, һәм кушалар бер төркемгә татар телен яхшы белгән баланы һәм рус телен 8 кеше җыелмый икән, ул вакытта мәгариф идарәсенә, мәгариф бүлекләренә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Казан мәгариф идарәсе бу мәсьәләдә халыкка
каршы халыкның теләкләрен үти, махсус рәвештә андый мәктәпләргә финанслар аерым бирәләр, андый теләге булган ата-аналар. Ләкин күбесе мәктәп ул ата-аналарны мәгариф идарәсенә җиткерәсе килми. Шуңа күрә монда инде инициатива белән ата-аналарның инициатив группаларына аерым чыгарга кирәк, аерым мөрәҗәгать белән. Вот бездә шул кадәр бала бар, зинһар өчен аларга уку мөмкинлеге тутырыгыз әле дип. Ул вакытта максатчан рәвештә бүгенге көндә шәһәр администрациясе аерым чыгыннарга бара, балаларга туган телдән укуга шартлар тудыру буенча. Бу инде ләкин нормаларны үзгәртү буенча да эшне алып барырга кирәк. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт чыгыш ясаучыларга. Рәшит, Муратазык, зур рәхмәт сезгә.